Мин сине ничек яраттым. Рауил Файзуллин сүзләре. 1973 ел. Мин сине ничек яраттым, яшьлек юллары белән. Син йөргән эзлә аялара идем, башка эзләрдән бер карап белән. Син йөргән эзлә аялара идем, башка эзләрдән бер карап белән. Мин сине ничек яраттым, искә алуда татлы. Табыла түгел күзем атсам да, рәнҗетермен күк булды ул чакны. Мин сине ничек яраттым, киттең нигә көтмәдең. Мин дә яратам диеп шул чакны, ник иркән миңа хәбәр итмәдең. Мин дә